Барша мактаудан лаулар, хөрмәтләүләр безнең түбәнчелекләребез Аллаһ Тәәләгә тиешле. Без аны гына мактыйбыз, аннан гына ярдәм сорыйбыз, аннан гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфсләребезнең бузыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан без Аллаһ Тәәләгә сыйынабыз. Кимне Аллаһ Тәәлә үзенең киң рәхмәте белән туры юлга күндерсә, аны һичкем адаштырмас. Кимне Аллаһ Тәәлә үзенең гаделлеге белән адаштырса, аны һичкем туры юлга күндермәс. Шаһидлек бирәм чынлыкта Аллаһтан башка илаһ юк, ялгыз ул аның тиңдәше юк. Һәм шаһидлек бирәм Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәәләнең кулы һәм илчесе икәнлегенә. Аңа аның әхле бәйте, сахабаларга, табиинларга һәм туры юлдан баручы барча мөэмин мусламаннарга Аллаһ Тәәләнең сәләме, рәхмәте ва баракатлары булса иде. Безнең Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямның Аллаһ илчесе икәнлеген китап әһелләре белде. Һәм кайсы берсе инде иман китерде, кайсы берсе ислам динен кабул итте, кайсы берсе инде тәкәбирләнеп шушы туры юлдан баш тарттылар. Һәм Аллаһ субхана тааля мондай бәндәләр турында, ягъни китап әһелләренең пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямның хак илче икәнлеген белүләре турында Әләнгам сүрәсенең 20-нче аятында әйтә. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Әлләзина атайнаһумул китаба яърифунаһу кама яърифуна абнаахумул лазина хасиру анфусаһум фахум ла юминун". Китап бирелгән Яһуд һәм Насара Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямны үз балаларын белгән кебек беләләр. Алар үзләрен хәсрәткә салдылар, инде иман китермәсләр ди. Менә шушылай итеп инде һәрбер бәндә үзенең баласын әлбәттә яхшы итеп белә. Нәкъ шуның кебек китап әһелләре дә гыйлем алар арасыннан булган гыйлемлеләре Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямның хак илче икәнлеген белделәр. Ләкин инде бик азыгына ислам динен кабул иттеләр. Менә шушылар арасыннан Хусайн ибн Сәләм дигән бер кеше була. Ул инде Ясриб шәһәрендә яши торган була һәм ул шунда яши торган яһудларның иң галимнәренең берсе була. Ясриб әхилләре үзләре инде төрле диндә булларына карамастан, бик күп сәбәп инде мушрик иделәр ва шуңа карамастан шушы Хусайн ибн Сәләмне яраталар иде. Ул тыйнак, гади, тақва һәм изгелекле һәм игелекле бер бәндә иде. Хусайн гомерен бик тыныш кына үткәрә, шуңа карамастан гомере аның бик нык файдалы үтә. Ул һәр көнен менә шу 3 өлешкә бүлә торган булган. 3дән 1 өлешендә ул инде шушы гыйбадат белән шөгыльләнә торган булган. Кәнисә, аларның инде шушы гыйбадат кыла торган бүлмәләре, кәнисәләрендә ул гыйбадат кыла торган булган һәм вагазлар сөйләгән. 3дән 1 өлешен ул үзенең хөрмәләрен, хөрмә бакчасын карауга, тәрбиялеүгә тота торган булган. Һәм инде 3дән 1 өлешен шушы Тауратны укый торган булган, Таурат өстендә фикерли торган булган. Һәм инде һәр вакыт шушы Тауратны укыганда ул анда булган пәйгамбәрләрнең рисаләсен тамамлап киләчәк, Мәккәдә чыгачак пәйгамбәр турындагы хәбәрләр турында озаклап фикерле торган булган. Ул шушы көтелгән пәйгамбәрнең сыйфатларын җинтекләп өйрәнә һәм инде аның чыгуына бик нык сөенгән һәм инде Аллаһ Субхана тааладан ялварып ул дуа кыла торган булган: "Миңа әй Раббым, гомремне узынайтып, аның белән очрашырга насип итсәң иде" ди. Һәм Аллаһ Субхана таала шунлап та үзенең инде тугры бәндәләренең дуасын бер вакытта да җавапсыз калдырмый һәм менә шушы шушындый бәндәләренең берсе булган Хусайнга да Аллаһ Субхана таала җавап бирә. Һәм инде ул Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямның хиҗрат кылуына инде хәтле яшәп җитә һәм инде иман китерә. Һәм ул бу турыда булай итеп сөйли: "Мин Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллямның чыкканлыгын белгәч, аның исемен, нәсәбен, сыйфатларын, заманын, урынын ныклап өйрәнә башладым. Һәм аның турындагы мәгълүматны безнең китапларда китапларда булган хәбәрләр белән чагыштырдым. Хәтта аның пәйгамбәрлегенә бер шигем дә калмады" ди. "Соңыннан мин яһудлардан бу әйберне яшердем. Телемне аның турында сөйләүдән тыйдым. Мин аны Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям Мәккәдән чыгып Мәдинәгә килгәнче яшердем. Ул Мәдинә янындагы Куба авылына килеп җиткәч, безнең янга бер ират килеп, бу хәбәрне игълан итте. Бу вакытта мин үземнең хөрмә агачы өстендә эшли идем. Минем апам Халидә бинт Харис агач астында утыра иде. Мин хәбәрне ишеткәч, "Аллаһу акбар, Аллаһу акбар" дип тәкбир әйттем ди. "Аллаһ бик, Аллаһ бик" ди. Һәм инде моның апасы моңа гаҗәпләнеп карый һәм әйтә:
Аллах синең үмитеңне үссүн ди. Аллах белән ант итәм, син Муса ибн Гымранның килгәнен ишетсәң дә, моннан артык сөенмәс идең ди. Ягъни инде Муса ибн Гымран битен Муса алейхи салам ул яһудлар аны айрыша хөрмәтле торган пәйгамбер. Менә ул килсә дә, син менә шушы Мухаммад килгәнгә сөенгән кебек сөенмәс идең ди. Һәм Хусайн әйтә апасына: "Әй апам, Аллах белән ант итәм, дөреслектә ул Муса ибн Гымранның туганы һәм ул аның динендә. Ул шуллык әйбер белән җибәрелде" дидем. Һәм ул тынгына торды һәм бераздан ул сез безгә аңа кадәр булганнарны тәсдик кылучы, Раббысының рисаләсен тәмам кылучы буларак җибәреләчәк дип хәбәр иткән пәйгамбәрме әллә ул дип сорады ди. Һәм мин әйе шул дигәч, ул инде шулай алайса дип үз ишеннән инде сөйләп куйды. Һәм инде Хусайн ибн Гымран узакка калдыр Хусайн ибн Салам узакка калдырмыйча Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям янына күрешергә дип китә. Һәм ул әйтә: "Мин аның йөзенә карагач, минем бер шигем калмады аның пәйгамбәрлегендә" ди. Аның йөзе шундый матур һәм тугры йөзле иде, мондый кеше алдашырга сәләтле түгел ди. Һәм инде пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның да шушы һиҗрат кылгачта Мәдинәгә килеп кергәч тә беренче сүзләре шушы була: "Әй кешеләр, иминлек таратыгыз, ризык ашатыгыз, ягъни мохтаҗларга ризыклар өләшегез. Кешеләр йоклаганда намаз укыгыз, җәннәткә иминлек белән керерсез" булды. Һәм инде Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям янына бара, Хусайн һәм инде шәһадәт кәлимәләрен әйтә. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям аннан инде исеме турында сорый. Бу инде әйтә Хусайн дип. Бу инде безнең телдәге Хусайн түгел, ә Хусайн бу инде калын сат белән дип әйтегендә, ул менә шунда калыга дигәнне аңлата, ягъни ныгытма. Аңа кешеләр керә алмастай ныгытма. Һәм инде мәгънәсе пәйгамбәр алейхи саламга ошамый, һәм инде әйтә: "Юк, син ди Габдулла буларсың" ди. Габдулла ибн Салам. Һәм инде Хусайн шушы пәйгамбәр алейхи саламның аның исемен үзгәртүне кабул итә һәм әйтә: "Аллаһ белән ант итәм" ди. "Сине хаклык белән җибәргән Аллаһ Таала белән ант итәм. Мин шушы көннән соң үзем өчен шушы исемнән башка исемне теләмәм" ди. Һәм инде Габдулла ибн Салам булды бит инде хәзер, ул пәйгамбәр алейхи саламга әйтә: "Әй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи салам" ди. "Яһудләр бик нык алдакчы халык" ди. "Алар һәр вакыт менә шушы ялганлыйлар һәм инде ачык дәлилләр белән көрәшәләр һәм алар инде вәгъдәләрендә тормыйлар" дип аңлата. "Син аларны шакыр" ди, "һәм башта дингә өндәп кара һәм минем алар арасында алып торган урынымны әйт" ди. Һәм инде пәйгамбәр алейхи салам шушы яһуд халкын инде кавымын үзенә шакыра һәм аларны Хусайн инде кереп каша, икенче бер бүлмәгә тыңлап тора. Һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям шушыларга ди исламны, иманны сөйекле кылыр өчен бүтән тырышлыгын куйды ди. Бүтән төрле итеп йомшаклык белән вагаз кылды. Тегеләре ялган дәлилләр белән пәйгамбәр алейхи саламга каршы инде чыктылар, аның белән сүз көрәштерделәр ди, кабул итмәскә тырыштылар. Һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи салам шушыларның инде дингә килүеннән өметен үзгәч, "Хусайн сезнең арагызда, Хусайн ибн Салам сезнең арагызда нинди кеше" дип сорады. Һәм инде тегеләре инде җавап бирә: "Ул безнең әфәндебез, ягъни иң хөрмәтле, иң шәрәфле кешебез. Әфәндебезнең улы, галимебез, галимебезнең улы" диделәр. Һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи салам күрә бит инде ничек итеп шушы Хусайн ибн Саламны хөрмәт иткәннәрен, һәм ул сорый шушы яһудләрдән: "Ул ислам динен кабул итсә, сез дә ислам кабул итерсезме" ди. Һәм тегеләр әйтәләр: "Аллаһ сакласын, ул ислам кабул итмәс. Аллаһ аны ислам кабул итүдән сакласын" диделәр. Һәм инде Абдулла ибн Салам шушылар арасына чыга һәм инде әйтә: "Әй яһудләр, Аллаһтан куркыгыз һәм Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям алып килгән нәрсәне кабул итегез. Аллаһ белән ант итәм, сез аның Аллаһ илчесе икәнен әлбәттә беләсез. Аның сыйфатлары, аның исеме инде Тәуратта язылган, аңлатылган. Дөреслектә мин аның Аллаһ илчесе икәнлегенә шәһадәт кылам һәм иман китерәм, аны таныйм һәм тасдик кылам" ди. Һәм инде шушы сүзләрне әйтеп кенә битерә шушы яһудләр: "Син ялганладың, Аллаһ белән ант итәбез, син иң нашарыбыз, иң нашарыбызның улы һәм инде иң наданыбыз һәм иң наданыбызның улы" дип әйттеләр ди. Һәм инде Габдулла ибн Салам радиаллаһу анху
Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи сәлләм янына бурыла һәм әйтә: "Әй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи сәлләм, мин сиңа дөреслектә яһудлар яла ягучы, ялган һәм хыянат белән бузыклык кауымы" дип әйтмәдемме ни ди. Һәм инде Абдулла ибн Сәлам радиллаһу анһуның шушы дингә килүен чагыштырырга була бик нык сусаган, бик нык эчәсе килгән кешенең су табуы белән. Менә шушы сусаган кеше үзебезне күз алдына китерик инде, Рамазан аенда ифтар вакытында көн исерек булса, безнең өчен шушы каршыбызга куелган судан да тәмнерәк әйбер юк. Һәм нәкъ шулай ук Абдулла ибн Сәлам да була. Ул дингә килгәч, менә шушы ислам динен иман белән, дөрес юл белән, туры юл белән ул ләззәтләнеп, инде шушының белән гыйбадат кыла торган була. Һәм инде ул шушы Коръанны бик бирелеп өйрәнә торган була. Аның теле Коръанның ачык аятларын искә төшүрдән бер вакытта да курымый. Ул һәр вакыт Коръанны укып йөри торган була. Ул Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи сәлләмнең артыннан калмыйча йөри торган була. Үзенең җанын җәннәткә хезмәт итер өчен нәзер итә. Һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вассәлләм аны инде җәннәт белән сөендерә. Һәм инде ул әйтә: "Кемнең җәннәт әһлен күрәсе килсә, Абдулла ибн Сәлемгә карасын" дип әйтә. Һәм бер вакыт бер табигыйн Кайс ибн Габбат ул риваят кыла, бер вакыт Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи сәлләмнең мәсҗидендә гылым түгәрәгендә катнашканда бер улы яшьтәге кеше бик нык тәэсир итә торган, күңелгә керә торган хадисләрне сөйләде ди. Һәм инде ул торып чыгып киткәч, кавым әйтте ди: "Кемнең җәннәт әһлен күрәселәре килсә, Абдулла ибн Сәлемгә карасын" дип әйттеләр ди. Мин инде сәбәбе нәрсәдә микән дип аның артыннан киттем ди. Һәм аның өенә рөхсәт сорап кердем. Һәм ул мине ачык йөз белән кабул итте. Һәм ни йомыш белән килгәнемне сорагач, мин аңа аңлаттым ди: "Әй кардәшем, менә син чыгып киткәч кеше сине җәннәт әхирләренә кемне җәннәт әхирләренә карау сөендерсә, сиңа карасын" дип әйттеләр ди. Һәм мин шуның сәбәбен белергә килдем ди. Тегесе әйтә: "Җәннәткә керү кермәүне Аллаһ тәләгенә билгеле бит, кардәшем" ди. Тегесе әйтә: "Ләкин бит инде шушы сүзеңдә асылы бардыр" ди. Тегесе әйтә: "Әйе, һәм мин сиңа аны хәзер сөйләрмен" ди. Бер вакыт мин төш күрдем ди. Бер вакыт мин төш күрдем, һәм төшемдә бу инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи сәлләм вакытында күрә шу төшне. Бер кеше минем янга килде һәм торды ди. Мин торгач, ул минем кулымнан тотты, төшендә инде. Шулай атлап барганда, мин сул ягымдагы юлдан барырга теләдем. Ул шушы кеше, мине җитәкләп барган кеше әйтте: "Калдыр аны, ул синең өчен түгел" ди. Мин карадым һәм үземне уң яктан ачык булган юлда икәнлегемне күрдем. Теге кеше миңа шушыннан гына бар дип әйтте. Мин аннан атлап бардым, хәтта мул, киң кырыйлы, күп яшеллекле бакча янына килеп җиткәнче. Аның уртасында шушы яшел бакчаның уртасында тимер бер багана бар иде. Аның асылы, аның тамырлары җиргә кергән булса, аның инде үсте күкләргә үк тоташкан иде. Һәм шушының өстендә алтын бер буҗра бар иде ди. Һәм миңа әйтелде: "Мин шунда" дип. Мин әйттем: "Мин менә алмыйм анда, ул бик биек" ди. Һәм инде мине шулай итеп ниндидер бер хезмәтче шунда хәтле күтәрде, һәм мин ике кулым белән шушы алтын буҗрага тотындым ди. Һәм уянганчы шушы буҗрага тотына калдым. Соңыннан уянгач, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына бардым, шушы төшемне сөйләдем. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Беренче сиңа тәкъдим ителгән, беренче син күргән шушы сул яктагы юл ул җәһәннәм әһлләренең юлы" ди. Һәм күрәбез инде уланга бармый, ул синең өчен түгел дип әйтелде. Син күргән яшел бакча ул ислам дине ди. Уртасында булган тимер багана ул инде ислам баганалары, иман баганалары ди. Һәм инде үстә булган буҗра урватул вуска дип әйтәләр инде. Менә шушыңа син тотынырсың, һәм бу синең инде дингә нык тотынуың булыр ди. Һәм инде чынлап та Абдулла ибн Сәлам радиллаһу анху вафат булганчы ислам диненең кадерен белеп, ислам диненә нык итеп тотынып яши, нинди сынаулар килүенә карамастан. Инде һәр барчаларыбызга да Аллаһ субхана тааля мөмкинлекләрне, вакытны төрлечә итеп бүлеп бирде. Аллаһ субхана тааля шушы безне гаҗәп булган, бик мул булган, иркен булган һәм шул ук вакытта аңлашылмаучанлыклар күп булган вакытларда яшәтә.
Аллаһ субхана тааланың хикмәте белән, Аллаһ тааланың рәхмәте белән шушы вакытларда яшибез. Шуңа да шушы калган гомерләребезне Аллаһ Раббыбыз шушы туры юлдан алып барса иде, шушы ислам диненә нык тотынып, инде ахыр урыннарыбызда Аллаһ Раббыбыз дәннәтләрдә кылса иде. Ва акулу каули хаза ва астагфируллаха ли ва лакум ва лисаир джамаатил муслимин, иннаху хуваль гафурур рахим, аль джавадул карим, самиуд дуа.